Сәмбір тотар хатын кызларының әлеге эшлекле чарасы ел сайын шулай җәйнең матур бер көнендә шәһәр елга портында уза. Очрашу икелештән тора. Беренчесендә алар үзләренең борчыган теманы алып, шуның буенча фикер алышалар, проблеманы чишү юлларын эзлиләр. Икенчесендә Идел буйлап сәяхәт вакытында мөнәҗәт һәм җыр кичәсе уза. Бүген бик важный теманы алабыз без. Хәзерге вазгыятьтә ислам динендәге мөселман хатын кызларының роле дигән. Үзегез беләсез, хәзерге җәмгыятьне, хәзерге вазгыятьне без инде хатын кызлар, ислам хатын кызларының сабыры, алайда без аларның сабырлыкларына сокланабыз. Алар шул темага без бүген зур вәгазьләр алып барабыз. Монда килүчеләргә өлкәнең Өмет газетасына да язылу мөмкинлеге бар. Bir күпме язылучылар да була. Әле ишетмәгән, язылып өлгермәгән кешеләребез бар. Шуңа күрә язылалар, шуңа күрә тиражыбызны да саклап калабыз инде, Аллага шөкер. Шунсы да игътибарга лаек. Ел сайын узатырган бу җыенга соңгы вакытта урта буын ханымнар да килә. Безнең араларыбызда хәзер инде ылыгайган кешеләр, безнең төп бурычыбыз яшьләрне бездән түбәнрәк калган буыннарны үзебезнең арага кертеп, аларны да менә шундай очрашуларда катнаштырып, аларның быелгы булган очрашулар исләрендә кала, киләсе елга тагын киләселәр килеп тора аларның. Сөйләшү барышында хәзерге чорда әби бабайлардан калган туган телне генә түгел, гореф-гадәтләрне, йолаларны саклау, гаиләдә ир-хатын мөнәсәбәте кебек проблемаларын да күтәреп чыктылар. Хатын-кыз ди, гаиләне тәрбияли, гаилә ашады, милләтне тәрбияли. Менә бу сүзләргә бик зур зикер салынган. Милләт шунарга игътибар итсәйди. Димитровград шәһәренең Аккалфак оешмасы рәисе Римма Фәндиева сабыйларга дини һәм дөньяви белем бирүгә, гаиләдә кыз баланы тәрбияләүгә аерым игътибар итәргә чакырды. Тәртипле кыз бала гаиләдә үскәндә ул үзенә тәртипле хәләл җифетен дә сайлый. Шулай бит? Ул бит андый бала нәрсә күреп үсә үз гаиләсендә, җыен килде, китте кешегә кияүгә дә чыкмый. Шуңа күрә яхшы малайлар табыла да, тагын бәхетле гаилә була. Әлбәттә, Казаннан еракта башка милләтләр арасында яшәүчеләргә татар телен саклау, аны балаларга өйрәтү иң зур проблемаларның берсе. Шуңа да алар булган мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырышалар. Гадәттә, бу зур эшне гаиләдә әби бабай алып бара. Безгә татар хатын кызларына, әбиләргә, апаларга елда һәр вакыт шәһәрдән балаларыбызны кайтарып, үзебезнең телебезне, татар телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне өйрәтеп калдырырга кирәк. Менә оныкларыбызга шул җитми безгә. 2 сәгатькә якын барган җитди сөйләшүдән соң Сембернең зыялы ханымнарын Идел елгасы буенча сәяхәт көтә иде. Күбесе үзләре белән оныкларын да алган. Сабыйларның монда булуы аларны татар мөхитенә тарту. Аз гына булса да ана телен, татар җырларын тыңлар өчен менә дигән мөмкинлек. Мин бик шат авыл көйләрен, элекке җырларны әле беләләр икән. Менә шул әйберләрне безнең яшьләребезгә калдыру бик кирәктер. Ул безнең мирасыбыз. Гаилә белән мәктәп һәм җәмгыять бердән булып эшләгәндә генә туган телне, борынгы бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләрне, җыр-моңнарны саклап була. Бу җыенда катнашучыларның уртак фикере иде. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.